Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алга таба койбір темалар турында кыскача. Тукай районында пенсионер хотын янып үлде, фажиганың сәбәбе ниде? Курбан бәйрәме якынлаша, быел ул ничек һәм кайда узачак? Янгын пенсионер хотынның гомерен үзгән Тукай районының Ягодка бакчачылык ширкәтендә коточкыч фаҗига була. Янгын чыккан вакытта өйдә ир белән хатын булган, хатын кызны коткарып кала алмыйлар. Беренчел мәгълүматлар буенча янгынның сәбәбе сүндерелмәгән тәмәке төпчеге булырга мөмкин. Гадәттән тыш хәл урынында безнең төшерү төркемендә булды. Ягодка бакчачылык ширкәтендәге йорттан калган бар нәрсә шул. Күршеләр әйтүенчә, кичен алар кара төтен күргәннәр һәм шатырдаган тавышлар ишеткәннәр. Объектка якын килү мөмкин түгел иде, ут кытыра иде ди алар. Я закричала: Валя горит. Оля соседка подумала, что вы, говорит, деретесь, и мы не пьем, и не можем драться. Кричала: вот Валя горит. А потом услышала, вот муж ее, Валя кричит. Я закричала: Толя, где Валя? И подойти невозможно, потому что пламя уже было очень сильное. Ир белән хатын җәй көне бакчада яшәгәннәр. Князь авыл җирлеге башлыгы сөйләвенчә, бәхетсез кичтә ир белән хатын спиртлы эчемлекләр кулланганнар һәм тәмәке тартканнар. Сүндерелмәгән тәмәке төпчеге янгын чыгуга сәбәпче булырга мөмкин. Аларның башта матрас янып китте, аннары шторлар, түлләр янып китте. Кызганычка каршы гаиләнең хатын кызы чыга алмады. Гаиләнең башлыгы ире өйдән чыгып, ире исән калды. Диспетчер пультына Ягодка бакча ширкәтендә янгын чыгу турындагы хәбәр 17 сәгать 10 минутта килгән. Урынга оператив рәвештә янгын сөндерүчеләр килә. Тик хатын кызны коткарып кала алмыйлар. Аның ире пешу һәм җәрәхәтләр белән хастаханәгә озатыла. В ходе осмотра места происшествия обнаружено тело женщины 52 года рождения. Кроме того, также имеется пострадавший мужчина, который был доставлен с ожогами в СМП города Набережные Челны. В настоящее время прокуратура Тукаевского района по данному факту проводится проверка. Аның барышында да килеп чыккан хәлнең барлык нечкәлекләрен ачыкларга, шулай ук янгын чыгуның сәбәбен ачыкларга кирәк. Тукай районында янгында кешеләр һәлак булуның бу беренче генә очрагы түгел. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Текшеру узмадылар, Чолы елгалары коену өчен яраксыз санитар-эпидемиология күрсәткечләргә туры килмиләр. Роспотребнадзорның Татарстан Республикасы буенча идарәсе җитәкчесе урынбасары Любовь Авдонина хәбәр итте. Чолы гына түгел, бөтен Татарстан елгалары коену өчен рөхсәт кәгазен ала алмаган. Без атна саен ачык сулыклардагы суны тикшерәбез һәм анализлар алабыз. Санкцияләнгән пляжлар турында мәгълүмат һәр җомга саен Роспотребнадзор идарәсе сайтында урнаштырыла. Бүгенге көндә бер генә коену урыны да санитар-эпидемиологик бәяләмә алмады, диде Любовь Авдонина. Бүген Чолда сулыкларны лаврицитлы эшкәртү башланды. Гади генә әйтеп әйткәндә, бу малярия ширкиләрен, личинкаларны юк итү, аларны популяциясын киметү һәм бөҗәкләрнең артуына юл куймау юнәлешендәге эш. Препарат барлык личинкаларга нәтиҗәле тәэсир итә һәм шул ук вакытта тирә-юньгә бернинди зыян салмый. Белгечләр белән бергә хезмәттәшем дә сулыклар янына чыкты. Катнашма әзер булгач, медицина дезинфекторлары аны кулдан сиптергеч ярдәмендә ала. Препарат тирә-юнь өчен куркынычсыз, әмма зыянлы бөҗәкләргә карата бик нәтиҗәле. Лесной күле зур түгел, шуңа күрә белгечләр сулыкларны маларияле ширки личинкаларына каршы лаврицитлы эшкәртүне тиз арада башкара. Обрабатываем берега озера, потому что личинки, они вдоль берега только образовываются. И вот по всему озеру ходим и вдоль берега обрабатываем. Сулыкларны эшкәртүгә чыгар алдыннан медицина дезинфекторлары һава торышын җинтекләп өйрәнә. Моннан бик күп нәрсә тора. Шул исәптән черки личинкаларны юк китү эшенең никадәр нәтиҗәле булачагы да шуңа бәйле. Безгә нинди күлләр ясарга, нинди сынтылар ясарга икәнен список бирәләр. Без елына 4 тапкыр комарлардан обработка ясыйбыз. Ширки личинкаларына каршы эшкәртү 4 этапта башкарыла. Шул ук вакытта Чолының һәм бакчачылык ширкәтләренең барлык сулыклары эшкәртелә. Эшләр зур булмаган елгаларда, күлләрдә, чишмәләрдә алып барыла. Biz башлыйбыз, көннәр әйбәтләнеп, менә җәй башлангач, июньдә башлыйбыз без.
И 4 ай безнең бар эшләнә инде ул эш. Июнь, июль, август, сентябрь. Көз көне тәмамлыйбыз. Лаврицатлы эшкәртү җәен июнь башында башлана. Медицина дезинфекторлары 4 ай буе октябрь башланганчыга кадәр бу юнәлештә эш алып бара. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Корбан бәйрәме якынлаша. Мөселманнарның иң мөһим бәйрәмнәренең берсе быел ул 6 июньгә туры килә. Бәйрәм иртә таңнан мәчетләрдә башланып, корбан чалу майданчыгында дәвам итәчәк. Гомум шәһәр йоласы Сидоровка бистәсендә элекеге ит комбинаты территориясендә уза. Әзерлекнең барышы һәм бәйрәм программасы турында тулырак халдагы минутларда сөйләрбез. Корбан бәйрәмен ураза бәйрәменнән соң 70 көн узгач бәйрәм итә башлыйлар. Бәйрәмгә санаулы көннәр кала. Мәчет эчендә һәм территорияләрдә әзерлек эшләре бара. Бөек бәйрәм иртәнге сәгать 5-тә иртәнге намаздан башлана. Анча инде бераз Коръан укып булачак. Ярты сәгать вакыт һәм инде аннан соң 5:30-да безнең гаит намазы укыла. Гаит намазыннан инде аннары безнең арабча хутба укылачак. Аннан соң инде Коръан укып, дуа кылып, шушылай итеп мәчеттә булган өлешен Аллаһ насыйп итсә, инде без тәмамлыйбыз. Корбан бәйрәмендә Аллага тагы да якынрак килергә мөмкин дип санала. Бу көнне гафу үтенү, садака бирү, изге гамәлләр кылу, үлгәннәр хөрмәтенә дугалар уку гадәте бар. Корбан бәйрәменең төп өлеше корбан чалу. Чалда тирлек сую өчен махсус урын элекеге ит комбинаты территориясендәге Сидоровка бистәсендә урнашкан. Анда инде кешеләр өчен бөтен уңайлыклар да бар, корбан да бар, үзенең мөмкинлектән карап сайлап алып, иншааллах инде суючылары да бар, дуа кылучылары да бар, чабучылары да бар. Бөтен булган корбан эшләрен төгәлләп, Аллаһ насыйп итсә, монда инде эшләп була. Корбан итен 3 өлешкә бүләләр. Бер өлешен күршеләргә һәм туганнарга өләшәләр, икенчесен мохтаҗларга, өченчесен гаиләдә калдыралар. Корбан бәйрәме 3 көн дәвам итәчәк. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Отдыхай, мам, я сам приготовлю. Хорошее поколение воспитали. Окунь свежемороженый 399,90 за килограмм.